Хәйерле иртә, хөрмәтле тамашасылар. Россия телеканалында Хәйерле иртә республика тапшыруы. Кадимге сәбит тура эфирда эшләйбез һәм һездә безнең тапшыруда катнаша аласыз. 295-92-72 телефонына шылтыратыгыз яисә WhatsApp-ка языгыз. Хөрмәтле тамашасылар, безнең канал игълан иткән уңышлы бакса бәйгеһе дәвам итә. Баксагызда гөрләп үткән яшелсә емештәрегез, уңышыгызның видео язмаһын җибәрә аласыз. Әлбиттә, фотолар күп, әмма безнең бәйге шартлары буенча без тик видео язмалар кабул итәбез. Октябрьский калаһыннан Альмира Шаяхматованың янсәре Амалия өләсәһенең баксагындагы алмагасы менә хокланып, үзе безгә видео язма төшереп җибәргән. Бәләкәй кыз өләсә алмаһы тәмле ди, хатта бесәй дә уның менән кызыган. Киләһе видео язма Иллеш районы Түбәнге Яркәй авылынан Әлфия Латыпова үз баксаһында клубника үрсетә. Безнең тамашасылар өчен хатта осталык дәресен язып җибәргән. Хәерле иртә. Мин күп еллар бакча җиләге үстерәм. Сезнең белән дә фикерләрем белән уртаклашасым килә. Иң беренче җирне сөреп, әзерләп куябыз. Тормыш иптәшем махсус бәрәңге күмгеч эшләде. Шуның белән сөрелгән җирдән буразналар ясап, үтеп чыгабыз. Аннан соң өстенә агроспан җәйдек. Буларның үзенчәлеге шунда, беренчедән җир күтәртелеп куйгач, яз кояшы карау белән тиз җылына. Икенчедән койма яңгырлар вакытында җиләк төбендә су җыелып ятмый һәм җиләк череми. Өченчедән инде җиләкләр өлгергәч, арадан узганда алар аска төшми һәм тапталмый. Кара җәймә җәюдә җиләкне атна 10 көнгә иртәрәк өлгерүгә китерә. Җиләк мыекларын көн саен кисеп торам. Шуңа күрә алар эре була. Уңышымның сыры эшне яратып. Киләһе видео язманы Өфө калаһынан Динә Кинягулова ебәргән. Тумышы менән Кырмыскалы районы Абдуллина авылыннан. 40 елдан ашу башкала гаиләһе менән тормыш көтәләр. Спорт өлкәһендә эшләйбез дип язган ханым. Бына Базилевкаларга баксалары күңелде күтәрә дип язган улар. Экзотик яшелсәләр, емеш җиләктәр үстерү, үрсетү. Динә Кинягулованың яраткан шөгыле баксаһында уның үрмәләне виноград яйылган. Экран аша гына шуны тотып ашайһы ине. Баклажаннар, фасоль, кабачки, тәмле бурыс. Буна йыйып алдым. Пожалуйста. Алма агасы. Алма ергә батып та булмай. Буна. Алма быел. Ата-әсә йорты иң йылыһы, иң якыны, улар янына кайтаһы килеп кенә тора, улар үз сиратында балаларын иң тәмле көзге уңыштары менән хыйларга ашыга. Киләһе видео язмала ханым атаһының мул уңыш биргән виноградын төшереп җибәргән. Күмертау калаһының Питки касабаһынан Хөснетдинов Мәҗит Миңлегали улының кызы Рамиля Валиева атайыбызның мул уңышы һәрберебезне хокландыра ди. Әйдәгез карап китәйек. Огород шикарный, осенний, виноград. А это шикарнейшая груша. Глядите, какая прелесть, какие груши. Большие, интересные. Это виноград. Видимо, для меня. Цветочки. Күрәһең, виноградтың әле мул уңыш биргән осыры, татлы, тәмле емеште күптәр үз баксаһында үстерер ине, әмма икеләнә. Һәм бүген тап ошо шикләнүләрдән арындырырга тырышырбыз. Без бүген виноград хакында һөйләшәсәкбез. Йылы яратысы, електе Башкортстан климат шартларына яраклаштырып нисек үстерергә? Виноград үрсетүнең серләре менән безне бүген Раил Закир улы Сәләхов таныштыра. Уның баксаһында 100 төрле сорт. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Раил Закирович, безнең студияла бүген нисә сорт? Бу студиягызга мен алып килдем 45 сортны җитешкәннәрен алып килдем. Менә шуларны инде өстәлгә куеп хәзер күрсәтәсе килә.
Бұларны мен күптен уже үстіре башладым. 74 елдан башлап. Шул хатлы матурлыкны күргәч виноградның, минем ярату хисләре кузгалды. И хаяланып йөрдем Башкортстанда шушыны үстерергә. И шушы хаялым менә хәзер минем уже Райза Кишна, әйтергә кирәк, 50 ел элек, әллә ни менә 50 ел үтеп китте бит инде, бит виноград менә маугып, кызыкынып киткән вакытыгыз. Ул вакытта әллә ни безнең Башкортстанда виноград үстерүчеләр күп түгел ине. Әлеге мәлдә лә бик нык шикләнеп карайдар. Ә ни өчен? Ул һезнең ошо виноградның матурлыгын күрепме, әллә тәмен охшапмы? Һәм мин беләм әлбәттә, әйдәк тамашачыларга әйтеп китәйек. Кайдан был һөю барлыкка килде? Кайда күреп калдыгыз һез ошо матурлыкты? Шушы матурлыкны мен күреп калдым Волгоградта йөргән чакта. Анан Ростов, Туркмениялар командировкада йөргән чакта шушы матурлыкларын күреп, сокланып карап йөргәч, мен әйтәм, бездә үстергә шушы матурлыкларын дип хыялан бирү, шушы тормышка ашыл динде шушылар. Һәм иң беренче һезгә бит инде бүләктә әйткәндәр. Әйтергә кирәк, һез үзегез һөнәрегез буенча инженер, баксасы гына түгелһегез, һәм әлеге вакытта нисә ел буена хаклы ялда рәхәтләнеп виноград мәшгульләнәһегез, һәм һезгә тәүге виноградтарды бүләк иткәндәр. Ул виноградтар безнең җирдә яраклаштымы? Нинди төрүне? Яраклашты дип әйтергә була. Иртә үстерә торган сортлар бар. Шуларны тәрбияләп үстерсәк, башка ердә әйбәт җимеш бирәләр инде. Иң беренче алып кайткан сорт. Иң беренче алып кайткан Волгоградтан алып кайткан сортлар минем үсә башладылар инде. Анда Астраханский, аннан аларның үзләренең черный глаза дигән, алар бик ошамадым я. Алар тәмле яклары да бик хәзер менә бу вакытта инде хәзер бик әйбәт сортлар бар. Очень ранний супер экстра тиләрендә шулар үсә, ранний средний үстерергә була. Бу яңа сортлар безнең Башкирия климатына да аларны битәргә була инде. Һезнең иң яраткан виноград төрө ниндәй? Иң яраткан виноградым минем Виктор. Һәм ул виноградты яңлышмам һезгә почта аша ебәрделәр. Почта аша мен күбесен почта аша алдым. Әле яңлышамы? Яңлышмайсыз, почта аша алдым. Чыбык шерикиләрне тиләрендә. Белән еллар буе мине шушы почта белән алган черникларны үстереп, тырышып, все менә үсә башладылар әйбәт хәзер. Ә ни өчен Виктор һезгә охшай? Виктор ул үзенең матурлыгы белән зур менә ул Викторлар менән да. Менә Викторлар. Зур гына. Менә Викторлар. Эре генә. Эре менә алар. Татлы. Татлы. Һәм ул һуңгы сортмы? Бу 2005 елны 6 елларны чыгарган сортлар. Мен аны алып алдым Ростов-на-Дону Виктор Николаевич Крайновтан. Шул сортларны менә башка сортларда примерно шул 15 сорт аның үстерәмен хәзер. Аныкы. И башка селекционерларны када бар инде. Табиптар күн һайын 150-нән алып 250 граммга тиклем виноград ашарга кәңәш итә. Бактыйһаң иммунитетты ныгыта торган антиоксиданттар кара төстәһендә күп. Әмма виноград карарак төстә булган һайын уның аллергендар куәте лә зурурак булуы мөмкин. Виноград холестерин күләмен кәметә һәм кан тамырларында елһенүҙе баса. Виноград төштәрендә булган А, Е һәм К витаминдары шулай ук табигый май күҙәнәктәрҙе ныгытыуға һәм йәшәртеүгә ярдәм итә. Күптәр виноградты
төші менән бергә ашай. Табиптар фикеренсә, виноград төшендә витаминдар һәм башка файдалы маддәләр бар. Улар емештең төшендә хатта күбрәк микъдарда ла була. Тик уның төшен яхшылап сәйнәргә кәрәк. Шулай да виноградты һөяге менән ашауда сама белү яхшы, уны эшкәртү ашкаданга зур авырлык тудыра. Ашкадан исә хроник сирдәре булган кешеләргә иһә виноградты төші менән ашап бөтенләй кәңәш ителмәй. Бына шундайрак кәңәшләр ишеттек бит. Һеҙгә, Раил Закирович, файдаһы бармы виноградтың? Бар дип уйлаймын, потому что үзем иртән торып, виноградны сукмагында йөргәндә көн сайын мен ашап йөрмим. Менә хәзер шуларны ашап кайткач чәй белән ише безнең өстәлебездә дә виноград өзелми инде. Виноградны яраталар, семьяда да яраталар. Мин үҙемә бик тәмле генә сортын алдым. Әле үҙемнең эргәмдәгеһен генә. Бына был нинди сорт? Кайдан алдыгыз? Бына ошо бәләкәй генә. Вакытына. Белая красавица. Белая красавица. Ысынлап та бик тәмле. Ул һеҙ сығарған сорт түгелме? Түгел. Һеҙ сығарған сорттар күпме? Ул әле 30-га якын сорт семьядан үстерәм хәзер. Шулар хәзер җимеш бирә башладылар. Ну, бер 5-6-сын мен монда күрсәтергә дип, ну, аларны язым инде гибридный форма дип. Ысынлап та улар әле сорт булып битмәгәндәр, гибрид әйе. Гибридныйлар әле. Нисә 25 тирәһең гибрид? 30-га шотладым. 30-га якын иде. Алар барсы да әле җимеш күрсәтмәй. Күрсәткәннәренә мин бер 4-сенә риза. Әйбәт. Уларның исемдәрен дә атап куйганһығыҙ? Әйе, ана берсе гибридный форма номер 1 долгарданный дип мен әйткәнем бит. Ул әйбәт үсә дә Безнең Башҡортостан халҡындарына ла бирешмәй тимәк. Бирешмәй, әйбәт матурлығы белән дә, тәме белән дә миңа ошады инде. Аннан гибридная форма 12 бар минем. Улансы үсә пока теплицада. Черный с привкусом Изабеллы. Очень выносливый. Зур булып үсә, бик ошады иде. Раил Закирович, әлбиттә һеҙ әйтеп киткәнегеҙ, мин әйткәйнем бит әле, күрһәткәйнем бит әле дип. Беҙ быға тиклем август айында Раил Закировичтың матур, мына ошо плазмала күрһәтелгән баҡсаһын төшөрөп килгәйнек. Унда ул ваҡытта йәп-йәшел виноградтар ине. Хәҙер бына төрләнгән улар, хатта мына ҡыҙғылтыраҡ, ҡараһы ла бар, һарырағы ла бар, йәшелдәре лә бар. Раил Закирович, әлбиттә, ысынлап та улар күп матурдар. Минең үҙемнең хатта күҙ ҡамаша, беҙгә әле шылтыраты бар, әйтәйек, ҡабул итәйек. Беҙҙең тамашасы нимә тип әйтә икән? Хәйерле иртә, һеҙ тура бәйләнештә. Алло. Алло. Тыңлайбыҙ. Һеҙҙе кем беҙгә шылтырата? Ниндәй һорауығыҙ бар? Бұл Федоровск районы. Әйе. Федоровск районынан Малик Тимурович Бакиев. Менің сұрау бар, мен тоже пользуюсь, только специальный ветеринарный врач, но интересно, она Закировичтен сұрға, пайдан алып бұлай екен аның сортларын питомниктан. Питомниктанна, хидробизинянна, нинди районынан екен. Һорауығыҙ аңлашылды. Раил Закирович, ысынлап та беҙгә менә әлеге мәлдә WhatsApp-ҡа ла байтаҡ ҡына һорауҙар килә. Ҡайҙан һатып алырға мөмкин икән? Һәм ҡайҙа һеҙ йәшәйһегеҙ дип, ҡайҙа һатаһығыҙ дип һорайҙар. Мен Уфада йәшәймен. Жәй көне инде баҡшамда виноград выращивать итеп үстереп йөргәс, мен ноябргә саҡлы йәшәймен шушы виноградтар белән бергә. Сатып алырға мөмкинлек бар. Базарда түгел, просто бізге сатқа келіп, шушыларын ошап қарайсыз, келіп садыма. Өзіңіз айтасыз, қайсы керек, қайсы тәмлі заказ бераса, шу заказ бойынша мен өстеремін де. Агар да болса өстерілгені, сразу беріп жіберемін де сразу. Беден хада йөрөйдерем, бер 2 ел хәзер бармыйм да, вакытым да юк инде. Шуңа
анда баргас башта бик кызык хәлләр дә булды. Кайберсе ышанмыйлар. Бу китергәнсездер көн җылы яктан китергәнсез. Мен әйтәм, юк, шунда мен риза булдым, үземнең китергә, бакчага күрсәтергә ышанмыйлар күп кеше инде. Шуңа менә килеп карагыз, нидә сорты шуны тырышып, үстереп сезгә биребез. Раил Закирович, бына һеҙ килеп ҡарағыҙ дип әйтәһегеҙ дә бит инде, ашамайҙар дип. Әлбиттә, әгәр дә һеҙ шул ҡәҙәр һеҙҙең баҡсағыҙҙа 10 суты баҡсала, виноградтың 100 сорты һеҙҙең балаларығыҙ ғына ашап та етмәй, әлбиттә. Әгәр дә һеҙ уларҙы һатһағыҙ, күп кешеләр һатып алыр ине. Ысынлап та әйткәндә, Раил Закирович, ул виноградтарҙы һатмай, бәлки ҡыҙғаныс дип тә әйтергә кәрәк, сөнки күптәр һорай, бына беҙҙең әле WhatsApp-ҡа ла яҙғандар. Әйҙәгеҙ шулай итеп эшләйек, Раил Закирович. Һеҙҙең үҙегеҙҙең баҡсағыҙҙа ғына үтә бит, питомник юҡ. Беҙҙең студияға шылтыратһындар, һәм әгәр дә мине һораһағыҙ, алһыуҙы һорағыҙ да, һәм Раил Закировичтың телефонын бирермен. 295-98-73. Был беҙҙең редакцияның номеры. 295-98-73. Беҙҙең тура эфир телефоны 295-98-72. Әлеге мәлдә шылтыратып үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы бире алаһығыҙ, һәм беҙгә WhatsApp-ҡа шундай яҙма килгән. Хәйерле иртә, республика. Русса ядгайна. Что сказать про виноград? То, что соком он богат. То, что сок его волшебный, не простой он, а целебный. Афарин Раил Закирович, Башҡортостанда виноград үҫтереүселәргә уңыштар, таҙалыҡ, яҡшы урожай теләйбеҙ. Ҡайнар сәләмдәр менән, Туймазы ҡалаһынан Рәмзиә дип, мана шундай һеҙгә сәләм еткергәндәр. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм сорттарға килгәндә, гибридтар дип әйттегеҙ бит инде, ҡалған, тағы ла шундай һорау килгән. Әйҙәгеҙ, ошонау. Әссәләму ғәләйкүм, хәйерле иртә. Һеҙҙең эшегеҙҙе дауам итеүселәр бармы тип яҙғандар? Һеҙгә әле 54 йәш. Һеҙ үҙегеҙҙең эшегеҙ менән бүлешәһегеҙме? Серҙәрен кемгә өйрәтәһегеҙ? Үҙегеҙҙең эшегеҙҙең, шөғөлөгөҙҙең? Теләгән кеше барысы белән дә мин шат үземнең шушы үстерүләрне штаб хыялларын башка кешеләр дә үстерер дип. Димәк, һеҙ бөтә кешеләрҙе лә өйрәтергә әҙерһегеҙ. Әзермен. Менә ВДНХ-да выставка ҡуйғас, мин ҡарап тордом, аны сөйләргә туры килә. Ҡыҙыҡ хәл булды. Бөтөн шуларны мин сүрәте бар, үстерәм. Ҡарап торам, машиналарға килдем, показать иттем инде шуларны. Килде бер интеллигентный хатын, әнисе белән. Бөтен виноградны ҡарадылар да, шушы виноградтар бөтөнсә бездә үсә ти. Мин сикереп җибәрдем. Мен әйтәм, бу виноградны мин Асаргинада үстерәм. Сез ҡайҙа үстерәсез? Греция ти. Мин шок үсәсәм. Мен әйтәм, Греция белмәйсеңме ти, Афина. Мен әйтәм, школада үттек беләм, минем ти иптәшем ти грек. Сездән ти Изабелланы сорады. Бул мин Изабелла бездә любой садоватлар үстерәне. Шул кирәк ти, шок катты, менә шундай кызык хәлләр дә булды. Раил Закирович, әйдәгеҙ, беҙгә шылтыратып бар, әйдәгеҙ, ҡабул итәгеҙ. Ҡабул итәйек, хәйерле иртә. Һеҙ тура бәйләнештә. Хәйерле иртә. Мин Салаваттан звонить итәм. Хәйерле иртә. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Раил Закировичка, виноградникка вопрослар бар иде. Әйдәгеҙ. Ничек итеп ҡышҡа ябасыз икән? И ничек саҡларға инде ҡыш мороздардан? И шундай вопрос бар еще. Виноградта белый налет образовался. Вот это ничек лечить итәргә, ничек саҡларға, ничек кисеп ташларғамы, яңынан ултыртырғамы? Әйтегеҙ әле шул вопросларға жауап. Сезгә уңышлар телим, зур рәхмәт. Аңладым, рәхмәт. Ябырға қыш көне мен барысында ябам укырылнай тип әйтергә була инде. Ябар минем ябам инде материал менә есть. Хәзер саталар агро, менә жилы, как она, агро, всякие жилы. Она кереп пленкалар белән ябам. Но жабу ғына не поможет, агар да сез ул виноградны
тәрбиелеп үстермәсәгез, қышқа әзірлер үшін. Қышқа әзірлер үшін виноградны август айынан ук башларга кирәк, опрыскивать серный калий, сернокислый калий или көлнең суы белән. Менә шушы калий и фосфор. Суперфосфат. Шулар белән бер 5-6 мәртәбә даже опрыскивать итәргә кирәк. Бер атна сайын инде. Әгәр дә сезнең виноградыгызның почкалары инде җитешсә, собаклары җитешсә, ул әйбәт кышлай. Әгәр дә травянистый булса инде, ул даже укрывной шакта да үлә барыбер. Ул обязательно шуны җитештерә кирәк. Собаклар и почки җитешергә тиеш. Ул шулар җитешсә, әйбәт саклана кыш көнендә. Рәхмәт, Раил Закирович. Безгә тагы шылтыраты бар, әйдә кабул итәк. Хәерле иртә, безгә кем шылтырата? Хәерле иртә. Минем рәхмәт итәсем килә Раил Закировичка. Без быел весной көне онларга бардык. Малаем, онучкам киленем. Mesela 5-4 виноград aldık. Onun şundayla yürüp durayım domina. Şunday unganlağı. İpteşi onun yanında şunday malayım. Yürüp dura. Onlarga uzun ömür, tozalık, şadlık her vakit şuna yürüp dursun. Şuna her vakit vinogradları içirip dursun. Allah bilse tağın barımız deyip durarız hele. Vinogradları barı şuday tiptiler. İçeler vinogradları. Amin, şulay bulğın. Sizge. Бына бит үзе шундай рәхмәт үзләрем. Уңышлык теләйбез сезгә. Раил Закирович, бына әлегенә һезнең Хәләлиевтәге хакында әйтеп киттеләр бит инде һәм WhatsApp-ка шундай һорау язгандар. Шул тиклем виноградты нимә эшләйдәр икән? Әйдәгез был хакта Нәзифә инә үзе әйтте. Раил Закировның Хәләлиевте Нәзифә инә дә гомумән бөтә гаилә виноград Бөтә гаилә виноград үстерүдә ярдәм итә. Ә балаларына Нәзифә инә нимә генә әзерләмәй. Был хакта ул үзе һөйләй. Әйдәгез карап китәйек. Күп булгашны күрсәнешкә таратабыз. Авылда туганнар килеп алалар, аларга бирәбез күп итеп. Мин согышлым виноградтан. Хәзер бит согыш итергән соковыжмалар күп, төрлечә. Соковарка да эшләймен, соковыжмалка да эшләймен, соковарка эшләсәм ашамай. Соковыжмалка эшләсәң әзрәк шикәр кушарга кирәк. Анан йөзем эшләймен, йөзем сушитеп алам да, анан җилләтергә куям, таратып куям өйнең мансартына. Булды, шунда җитешә. Туганнарга таратабыз, сатмагызмы? Сатмайбыз. Сатарга безнең кашын сатасыз, возраст не позволяет. Возраст бит инде. Элегрәк вакыт югы эшләгән чакта. Менә без көннәр суыткач, где-то октябрь азында укрывайта башлый, анда ул бер нәрсә эшләйм минем башка. Балалар да килеп булышалар, без генә түгел. Балалар булышалар, алар белән бергәләшеп укрывайт итәбез. Яз көне бергәләшеп ашабыз, күтәрәбез, ул бит аларны әзрәк җир белән дә каплап кайкырыннан. Эшсез тормый инде. Пенсияга чыгып, диванда утырып тормый ул бер вакытта. Ул бит гимнаст. Көндә иртән менә урам буйлап йөреп йөри. Йөгерә дә шуннан булар белән арасында йөреп йөри. Менә 15 рәт виноград. Шуның арасында йөреп йөри. Без тура эфирда эшләйбез һәм бүген безнең эфирда виноград үстерүче Раил Закир улы Сәләхов. Безгә бик күп кешеләр WhatsApp-ка язалар. Зинһар Раил Закировичның номерын бирегез әле дип әйтәләр. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез улайһа менә безнең WhatsApp-ка сынапта языгыз. Кемдер теләй икән, мин Раил Закировичның телефон номерын һезгә язып җибәрермен. Раил Закирович, безгә тагыла шылтырату бар. Әйдә, кабул итәйек. Һаумыһыз? Исәмсез. Исәмсез. Әйе, тыңлайбыз һез тура бәйләнештә әйдәгез. Закировичка әйтәсем килә, зур рәхмәт. Бик авыр эш алып бара. Мен үзем дә 20 ел виноград үстерәм, но минем аның хәзерге ассортименты юк инде. Но эше бик авыр. Без дә күреп кайттык, сынапта шулай. Молодец, бабай. Үзе кайһы яктан? Biz özümüz belediye yakından, belediye yakında üstürebiz.
Ярай, һеҙгә лә афарин. Алла бирһә, һеҙҙең дә шул тиклем, 100 сортҡа тиклем үрсетерһегеҙ тип ышанабыҙ. Раил Закирович, бына беҙгә сирҙәр тураһында һорау биргәйне, әлбиттә ул ҡатмарлы һорауҙыр моғайын, эйе бит? Ширлер, виноградта ширләре бар аның. Ну, ул кайберләре бик нык ширләй. Андай сортларны үстерергә ярамый, конечно. Безнең яңгыр күп була, влажность күп була. Шуңа алар ширләргә может, ну, устойчивость к грибковым болезням тиләр инде. Грибковые болезни есть, мильдий ойтим дигән. Ул бездә бар микән, мин бик белә алмыйм. Ну, минем ширләгән бар сортларны, аларны мин сразу юк иттем инде. Аларны үстерергә бик авыр ширләсәләр, виноград бирмиләр бит алар. Ничек үстерәсез аларны ширләгәч? Димәк, сирле икән, унан арынырга кәрәк. Ул сорт безнең табиғатка бик шадамы и авыр булыр. Димәк, яңы үсентене ултыртырга кәрәк буласаҡмы? Урынын алмаштыра кәрәкме? Урынында алыштырырга и обработать надо, анда препараттары күп аның. Ул бит көньяктан килгән шир ул әйме. Но бик әһәмиятле булып алырга кирәк. Или базардан алсагыз, белмичә алсагыз, ул тоже авыр хәл ул. Ну, устойчивость к грибковым болезням урысча әйткәндә. Шундай сортларны үстергә кирәк. Аны только сез үзегез генә белергә можасыз. Үстереп карайсыз. Агар да ширләсә, ул сортны алыштырырга кирәк лучше. Хәзер бер сортлар күп инде. Менә сортлар хәзер күп. Бездә үсә торган. Раил Закирович, бөтен сирдәрегез менән виноград үстерү сирдәре буенча һәм һеҙҙең кәңәштәрегеҙ менән ошондай үҙегеҙҙең китабығыҙ да бар. Бар шул. Һәм унда бик тулы яҙылған, мына нимә һеҙ уйлайһығыҙ, нимә эшләйһегеҙ. Китап яҙыула еңелдән булмағандыр, эйе бит? Аны миңа ҡуштылар инде. Мин әйтәм, килделәр группа белән килеп ҡарадылар да, без күрдек ди кем ничек үстерә. Сез шушы сортларны язып, безгә китап чыгарсагыз, әйбәт булыр иде. Менә бында бер битендә күрһәтелгән битендә нисек үстерергә виноградты, был схема буенча күрһәтелгән. Һәм ысынапта, Раил Закирович, кайһы вакытта виноградты ултыртырга? Уның әлбиттә ултырту сирҙәре лә бар. Бына һеҙҙең үсентеләр безнең студияла бар бит инде. Уларга әле күпме? Һеҙ ҡасан уларҙы үстерә башланығыҙ? Буларга менә 3-нче ел инде. Тимәк, 3 ел ултырырга тейеш, бит? Или артығыраҡ тағыла моғайын? 3 ел үстерү өсөн 2 ел кирәк инде. Беренче шыбыкны тамыр җәйдереп, өйдә февраль айынан башлап үстерергә можно. Икенче елны инде бакчада үстерәсең, или теплицада әйбәтләсәң. 2 елда әйбәт сарынсылар инде үстерергә була. Менә ошо 3 еллык үсентеләрҙе хәҙер баҡсаға сығарып ултыртырға мөмкинме? Мөмкин. Менә әле көҙ көнө ултыртһаҡ, ул туңмаясаҡмы? Бу белая красавица дигән сорт шыдый ултыртырга була. Шуға мин аларны алып килдем күрсәтергә. Ошо бит инде бәләкәй генә. Бәләкәй генә күрһәтеп итәйек. Ул турында язымда мин. Кайһы ваҡытта отошлораҡ виноградтарҙы ултыртыу? Ул көҙ көнөмө, йәиһә яҙ көнөмө? Виноградны әйбәтерәк яз көнө ултыртырга. Менә мин ултыртып карадым көз көнө дә. Ну, қышның нинди икәнен белеп булмый. Әгәр дә участокларыгызда қар аз булса, тамыры может бик татлы виноград. Тамырлары аларның -6-5 булса, тамыры шыдамый. Шуңа мен нитарим рөхсәт биреп только весной. Яз көнө ултырту лучше булыр дип. Потому что көзгә чаклы алар уже тамыр җәйеп әйбәтләнеп үсеп китәләр. Ну, ныграк инде. Кышка алар более-менее әйбәт
Уже әзерләнәләр инде. Рай Закирович, һезгә зур рәхмәт. Һәм сынапта бына әлеге мәлдә бер 20 кешедән түгел хәзер караһам, бер 50 кеше муган язгандыр. Зинһар өчен Рай Закировичтың номерын бирегез дип. Хөрмәтле тамашачылар, Раил Закир улына хөрмәт менән карап, мин әлбиттә һезнең барыгызга ла җавап бирмен, барыгызга ла кемдер теләгән кешеләргә Раил Закир улының контактын ебәрмен. Һезгә зур рәхмәт, һезгә исәнлек, һаулык теләйбез. Уңыштар, әлбиттә тагы ла күбрәк булган һезнең виноградтарыгыз һәм һезнең эшегездә дәвам итүчеләр булган. Шулай теләп тор. Сау булыгыз. Безнең бүгенге кунагыбыз Раил Закир улы үзенең 54 яшендә теремек әүдем ир заты, чөнки уның яраткан шөгыле бар. Тик кенә ултырга бер генә дә вакыты юк уның. Яраткан аш, эш кешегә бәхет өләшә. Һау сәламәт булыгыз, хөрмәтле тамашачылар.